Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, кунаклар. Бу минем рәсми ярышта соңгы көрәшем иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Минем рәхмәт әйтәсем килә. Мин шушында басып торганга, минем чемпион булганга Аллаһыбызга бик зур рәхмәтлемен. Әти-әниемә, гаиләмә, балаларыма, әлбәттә, безнең федерация президенты Марат Гутыш, сезгә бик зур рәхмәт. Күп еллар буе бергә эшләп киләбез, алга таба да көрәшне күтәрергә язсын инде. Мин рәхмәт әйтәсем килә. Мине чемпион иткән Теләче районына! Теләче чемпион, Аллага шөкер! Рәхмәт минем көрәшче дусларыма! Мин горурланам Теләчедә туганга. Мине Теләче чемпион ясады, Аллага шөкер. Мин бәхетлемен. Рөстәм Галимович утыра, ул безнең глава Теләчедә. Аның вакытында көрәшә башладым. Ул безнең Теләчедә көрәшне күтәрде. Хәлил Хәмитшин белән бергә мин шатмын. Алар Минем көрәшемне карап торганда, мин көрәшне монда тәмамлыйм дип әйтәсе килә. Һәм әйтәсе килә, безнең уже 20 ел бергә эшләп киләбез. Хәзерге вакытта Теләче главасы Айрат Гилфановичка үзенең бик күп өлешен кертте. Һәм алга таба да без Алла бирсә көрәшне күтәреп яшибез Татарстанда һәм әлбәттә Теләчедә. Бүгенге көндә Теләче районында Теләче районы көрәшчеләре Татарстанда, Россиядә, дөнья чемпионатында Үзебезне күрсәтәбез. Рәхмәт сезгә, минем болельщикларым. Рәхмәт сезгә, татар халкым. Рәхмәт сезнең алда баш.